исемем Ленар Рахманов. Без бүген финанс максатлар дигән әйберне сөйләп үтәбез һәм гади татар телендә шуны аңлатабыз. Финанс максатлар дигәндә нәрсә башка килә? Хәзер менә уйлап карагыз. 1 секунд бирәм сезгә, әзрәк уйлап карагыз. Финанс максатлар. Гомумән максатлар нәрсә дигән сүз ул? Максатлар без теләгән әйбер барлыкка китерү турында, име бара. Кемнеңдер һәм беләсез инде төрле өлкәләрдә кешенең төрле максатлары булырга мөмкин. Сәламәтлек өлкәсе бар, име кешенең кешеләр белән элемтәдә булу турында максатлар бар. Аннары спорт буенча төрле максатлар бар, име? Март айы башлангач җәйгә кубиклар, име? Шахматлар, эштә шахматлар арттыру, үстерү дигән максат куялар. Ләкин яки анда берничә мәртәбә күтәрелү максатын үзләренә куялар. Шулай акчада да үзебезгә без максатлар куя алабыз. Һәр кем үз максатларны төрле өлкәдә куя һәм урысча әйткәндә ул колесо баланса, ягъни баланс тәгәрмәче дигән әйбер бар. Бу баланс тәгәрмәченең һәр бүлегендә үз максаты булган кебек, финансларда да үз максаты бар. Финанслар бүлегендә иң яхшы максат ул пассив киремгә җитешү. Ягъни, әгәр дә син шул бик күп акча җыеп, бик күп активлар җыеп, алар сиңа пассив кирем бирә башласалар, димәк син финанс дигән бүлемдә максатка ирешкәнсең. Менә уйлап карагыз, пассив кирем нәрсәкә ул? Һәр ай сайын сиңа 100, 200, 500 мең акча килеп тора. Син эшлисеңме, эшләмисеңме, ял итәсең, балалар белән уйныйсың, яки гел теге җәмгыять эшләрендә акчасыз лекциялар биреп йөрисең. Сиңа акча барыбер килеп тора. Менә шушы пассив кирем. Менә бу баланс тәгәрмәченә караганда, шу баланс тәгәрмәченә караганда финанс бүлегендә пассив кирем һәр кемнең бу төп максаты булырга тиеш. Ул максатка ирешкәнче берничә ара максатлар бар. Хәзер алар турында мин сезгә әйтеп китәм. Мәсәлән, яңа iPhone алырга тели кеше, име? Яки башка телефон алырга тели, яки баласын мәктәпкә, түләүле мәктәпкә бирергә тели, яки яңа ботинка алырга тели, яки анда әнисен ялга Төркиягә җибәрергә тели. Бөтенесе булар финанс максатлар. Нигә? Чөнки аларда акча элементы бар. Төркиягә бару ничәдер сум тора. Телефон алу ничәдер сум тора. Яхшы ручка алу ничәдер сум тора. Һәм менә син үз-үзеңә бу, мәсәлән, iPad да ничә сум тора, ничәдер сум тора, име? Һәм үзеңә шундый хыял булганлыгын әйткәч, беренчедән карыйсың, ничә сум тора икән ул. Һәм, мәсәлән, 100 мең тора, диме? Үзеңә максатлар арасына шундый әйберне куясың. Менә минем, мәсәлән, 1 айдан соң шундый максатым яңа iPad алырга, яки 6 айдан соң алырга. Һәр кемгә үз максаты, үз темпы. Менә шул әйберне билгеләгәннән соң кешенең шуннан ук сразу килеп чыга аның финанс максаты. Финанс максатларын билгеләгәндә нәрсә монда әһәмиятле? Беренчедән билгелисең максатны, икенчедән аның бәясен билгелисең һәм өченчедән кайчан син ул максатка ирешәсең, ягъни кайчан син максатны сатып аласың. Менә шул әйберләрне билгеләгәчтен, менә синең, димәк, ярты эшең эшләнгән. Менә шушы 3 әйберне билгеләгәннән соң синең, димәк, менә финанс максат барлыкка килде. Ничек билгеләргә кирәк, име? Менә дуслар, аласыз кәгазьне һәм шунда язасыз. Менә шушы 3 әйберне, нинди әйбер, ничә сум һәм кайчан. Менә шушы 3 әйберне язасыз да, һәм язгачында ул синең күз алдыңда тора, һәм шул вакытта моңа бу максатны ирешер өчен эшли башлыйсыз. Тик монда, дуслар, бу финанс максатларны билгеләгәндә берничә су асты ташлары бар. Беренчедән, уйлап карагыз, бу максатлар сезнекеме? Бик күп максатлар безгә төрле икенче кешеләр тарафыннан безгә бәйләнгән. Бу безнең өчен максатларыбыз түгел. Бигрәк күп максатлар безгә кирәкмәгән максатлар маркетологлар ягыннан бәйләнгән. Мәсәлән, соңгы iPhone чыкты, 12нче iPhone чыкты, шәбрәк ал. Рассрочка булса да, кредитка булса да, шәбрәк ал дигән фикер менә монда туып тора име күп кешеләрдә. Яки анда яңа машина чыктымы, шәбрәк ал. Яки анда яңа кием чыктымы, шәбрәк ал дигән. Югыйсә синең иске киемнәрең дә алар бик үк иске түгел.
йөрерлек бик тә әйбәт, матур булып күренәләр. Ләкин күп очракта бу максатлар ялгыш максатлар. Ягъни безнеке түгел, маркетологлар уйлап чыгарган максатлар һәм алар безгә үзебезнеке кебек башка сеңдереләләр. Шуңа күрә сез уйлаганда, максатлар куйлаганда уйлагыз үзегезгә. Бу чын максатмы яки ялган максатмы? Ялган максатларны чыннардан ничек аерырга? Менә минем техника шундыйрак. Мин әгәр дә берәр теләгем барлыкка килә икән, мин аны берәр җиргә язып куям. Һәм әгәр дә 1-2 айдан соң ул һаман бар икән, димәк, чынлап та бу әзрәк минем максатка охшап тора. Бу теге рекламаны күреп тә яки берәрсендә күреп тә, берәр кешедә күреп тә теге кубырылып алган әйбер түгел димәк. Бу минем әйбер димәк. Шуңа күрә әйтергә телим, ялган максатларга кешеләрнең бик күп акчасы китә. Һәм чын максатларга аларның акча җитми. Шуңа күрә бик күп кеше хәерче булып та яшиләр. Яки беренче караганда акчасы бар кебек, әзрәк тирәнрәк аны карасаң, 1 ай эшләми торса, аның акчасы гел бетә. Юкка чыга. Ул теге туганнары исәбендә, дуслары исәбендә яшәргә мәҗбүр була. Менә мондый хәлгә җитәсез икән, яки менә хәзер уйлап карагыз. Менә сез эшләмәсәгез, 1 ай эшләмәсәгез, 2 ай эшләмәсәгез, сезнең белән нәрсә була? Туганнар исәбендә яшисезме? Или үзегез яшисезме? Әгәр дә үзегез яши алмыйсыз икән, димәк, сезнең чын максатларыгыз дөрес куелмаган. Әгәр дә сезнең соңгы iPhone, соңгы iPad һәм матур кием, ләкин 1 ай үзегез яши алмыйсыз икән, димәк, сезнең максатларыгыз чын куелмаган. Исәпкә алыгыз. Нәрсә соң чын максатлар? Чын финанс максатлар ул сине тотрыклы дәрәҗәдә, тотрыклы яши торган дәрәҗәгә җиткерә торган максатлар алар. Ягъни син эшләмәсәң, бүтән керемнәрең бетсә, син барыбер яши аласың. Менә бу, димәк, синең максатларың чын булган һәм син аларга ирешкәнсең. Хәзер мин сезгә 5 төр финанс максатларны әйтеп китәм. Беренчедән, һәр кемнең беренче финанс максаты бурычлардан арыну булырга тиеш. Бу бер. Бүтән бигрәк тә начар бурычлардан. Безнең лекциялар циклыннан сез белерсез, анда начар бурычлар бар һәм яхшы бурычлар бар. Бүтән начар бурычлардан арынырга кирәк беренче чиратта. Бу беренче финанс максатларыгыз булсын. Начар бурычлар нәрсә ул? Кыскача гына әйткәндә, ул вакытия әйберләрне, ләкин теге беренче ихтияҗ булмаган әйберләрне кредитка алсаң, бу димәк начар бурыч. Яхшы бурычлар, алар яңа акча эшли торган бурычлар. Ләкин ул күп кешедә барлыкка килми. Күп кеше аның исәбен дөрес итә алмый. Шуңа күрә иң яхшысы гел бурычлардан, бигрәк тә кредитлардан, ягъни процентлы акчалар бурычлардан гел арыну. Димәк, сезнең, менә хәзер уйлап карагыз, бармы сезнең бурычларыгыз? Әгәр дә ул бурычларыгыз булса, язып куегыз. Ничә сум, нинди процентка һәм ничә айга? Һәм шул вакытта аста язып куегыз. Сез бу бурычны кайчан ябасыз? Менә бу беренче максатка ирешкән булырсыз. Бу бер булды. Икенче максат финанс мендәрне барлыкка китерү. Урысча әйткәндә финансовая подушка. Ягъни бу сезнең парашют кебек әйбер. Әгәр дә эшегездән куылган булсагыз, бизнесыгызның начар көннәре булса, яки башка әйбер булса, бу финанс мендәр исәбендә сез берничә ай яши аласыз. Бу финанс мендәр сезнең 3-6 ай булырга тиеш кимендә. Сез аласыз 3 ай булган сезнең чыгымнар күләмен, ягъни 1 айны аласыз да аны 3-ка тапкыр дисез, яки 6-га тапкыр дисез. Һәм менә шушы 3 яки 6 айлык бу сезнең финанс мендәр булырга тиеш. Менә шуны исәпләп чыгаргач та сез аны тутырырга тиешсез. 3 ай тутыргачтан кимендә аннары карасыз инде үзегезнең хәлегезгә карап, нинди валютада булырга тиеш ул, яки кайда тутырганы. Бу инде икенче мәсьәлә, без аны икенче темаларда үткәрербез. Димәк, сезнең икенче финанс максатыгыз ул финанс мендәрне барлыкка китерү. Әгәр дә бер үзең булса 3 ай, гаиләң булса 6 ай булуы хәерлерәк. Өченче максат ул имниятләштерү. Урысча әйткәндә страхование. Имниятләштерү ул иминлек сүзеннән килә, ягъни уверенность, insurance, инглизчә әйткәндә ул insurance сүзе яки assurance. Икесе дә булар куркынычсызлык һәм тынычлык сүзеннән килә.
нәрсәне иминиятләргә кирәк? Беренчедән ул тормыш дигән гомерне. Тормыш, гомер, урысча әйткәндә жизнь. Ягъни яшәүне, димме? Сезнең гомумән монда булуны иминиятләштерергә кирәк. Ни өчен? Уйлап карагыз. Менә сез машинада йөрисез бит. Анда сез нигә 5нче тәгәрмәчне үзегез белән тагып йөртәсез? Яки машинадамы, өйдәме, нигә сезнең аптечка бар? Шул ук иминиятләштерү ул. Яки сезнең өегездә нигә сез тимер ишек куясыз? Бу да иминиятләштерү элементы. Ягъни иминиятләштерү һәр җирдә бар, тик кайбер чакта без аны күрәбез, кайбер чакта күрмибез. Шуңа күрә финанс дөньясында да иминиятләштерү бу беренче максатлардан берсе. Тормышны иминиятләштерергә кирәк. Бигрәк тә әгәр дә синең өстеңдә яки синең акчага балаларың яшәсә, синең акчага хатының яшәсә, уйлап кара. Менә син китеп бардың ди дөньядан, име? Бигрәк тә мин ирләргә хәзер мөрәҗәгать итәм. Әгәр дә син бу дөньядан китеп бардың ди, бу гаиләң нишли, нинди акчага яши? Менә уйлап карагыз. Әгәр дә җаваплар нинди булырга мөмкин, име? Менә мин җыйган финанс мендәр. Әгәр дә бу финанс мендәргә син 3 ай яки 6 алар яши алса, бик әйбәт. Уже әйбәт. Ләкин уйлап кара, бу бит инде җитәрлек түгел. Бигрәк тә мин монда ирләргә мөрәҗәгать итәм. Ирләр гаилә өчен җаваплылык алдылар. Һәм иминиятләштерү ул шул җаваплылыкны күрсәтү ысулы. Икенчедән, тормыштан башка без сәламәтлекне дә иминиятләштерергә тиешбез. Ягъни без бит бер кайчанда беркемдә теләп, Алла сакласын, машина астына керми яки аякларын авырттырмыймы? Бу гел көтелми торган хәл. Һәм андый хәл булса, кешеләрдә күбесенчә беренче сораулардан буларак моны дәвалау өчен без каян акча алабыз? Яки гафу итегез, без кешене күмергә, мәйетне күмергә каян акча алабыз? Яки 3-ен 7-сен үткәрергә, 40-ын үткәрергә каян акча алабыз? Бу бөтенесе тормыштан килгән әйберләр. Без финансистлар, мин бигрәк тә юрист. Шуңа күрә бу ике әйбер миңарда бик төгәл прагматик яктан уйланыла торган әйбер. Һәм мин бу сорауларны турыдан-туры бирәм. Һәр кем хәзер үзенә шундый сорау бирсен. Бу расходларны, бу чыгымнарны кем тотачак? Аллага шөкер, безнең татарларыбызда туганлык элемтәләре бик тыгыз. Минем аша 3000дән артык консультацион сәгать үтте инде, име? Һәм еш кына минем клиентлар, минем туганнар карый, балаларымны туганнар үстерер дип әйтәләр. Ләкин уйлап кара, менә шундый сорау. Бу балаларны, бу синең гаиләңне туганнар кайсы очракта яхшырак кабул итерләр? Алар хәйрче булганда, акчасыз булгандамы? Ләкин акча белән килгәндә. Икенче вариант ул синең туганнарыңа теге куанычлырак булыр, име? Әгәр дә куаныч үземдә кулланып булса гомумән. Шуңа күрә тормышны, сәламәтлекне иминиятләштерергә кирәк. Теге кыйбатлы мал-мөлкәтне дә иминиятләштерергә кирәк, дуслар. Һәм ләкин инде без аны барыбер эшлибез. ОСАГО, КАСКО дигән әйберләрне без үзегез беләсез, иминиятләштерәбез һәм хәтта дәүләт тә аны мәҗбүри рәвештә безне бу иминиятләштерүгә этәрә. Тагы дәүләт бу әйбернең кирәклеген белеп, тагы ике әйберне дә безне мәҗбүр итә иминиятләштерергә. Бу ОСАГОдан башка, икенчесе пенсия дигән әйберне. Уйлап карасагыз, пенсия да безнең иминиятләштерү ысулы. Өченчесе ул теге ОМС, обязательное медицинское страхование, аны да иминиятләштерәләр. Минем кайбер клиентларым шулай дип әйтәләр. Теге мин иминиятләштерү полисын алсам, димәк, бу хәл минем белән барлыкка килә дип. Теге моның турында мин уйламасам, янәсе барлыкка килми. Беренчедән, дуслар, аңардан гына турса, бик җиңел булыр иде бу дөньяда яшәү. Икенчедән, без инде уже иминиятләштерелгән бөтенебездә. Беренчедән ОСАГО, ОМС, обязательное медицинское страхование һәм пенсияга да бу бөтенесе иминият мәсьәләләре, дуслар. Шуңа күрә гомумән нәтиҗә итеп куйганда 3 максат булды, име? Бурычлардан арыну, финанс мендәр ясау һәм иминиятләштерү. Шушы 3 максатны һәр кемгә ясарга кирәк. Менә шушы 3 этапны үткәчтен, менә шушы 3 максатны үтәгәчтен яңа максатлар куярга мөмкин.
алар инде менә кыска вакытлы максатлар булырга мөмкин, яки озын вакытлы максатлар булырга мөмкин. Кыска вакытлы максатларга без теге бәяләре зур булмаган әйберләрне кертәбез. Мәсәлән, телефонны алу, путевка, теге берәр җиргә сәяхәткә бару, яңа кием алу, менә шундый әйберләрне алу бу кыска вакытлы максатлар. Икенче төр максатлар ул озын вакытлы максатлар. Булар арасына инде теге бәяләре зур булган максатлар керә. Мәсәлән, яңа зур өй сатып алу, фатир сатып алу, балаларга белем бирү өчен фонд ясау. Беләсез инде хәзер гыйлем алу, югары уку йортларында уку да ул хәзер акча таләп итә. Шуңа күрә күп очракта ул акчалар да зур да була, бәяләре зур була, һәм аңа әзерләнеп килергә кирәк. Мәсәлән, Мәскәүдәге вузлар алар бер бәягә, чит илдәге вузлар алар икенче бәягә. Буларга һәрберсенә буларга үзеңнең ниеңә карап, максатларыңа карап инде төрле акча җиргә кирәк. Һәм аңлыйсыз, мәсәлән, балагызга хәзер 5 яшь булса, ул 17-18 яшьтә югары уку йортына керә, яки башка шәһәргә китергә булса, шушы вакытка хәтле безнең гаилә башлыклары буларак һәм ата-аналар буларак җитәрлек итеп акча әзерләргә кирәк. Ул акчаны бу балага вакыты җиткәч биргәме юкмы инде, бу инде икенче мәсьәлә. Бәлки сезнең сәясәтегез үзенә үзе тормышны ясасын дигән сәясәттә булырга мөмкин. Ләкин сезнең вакыты җиткәч ул карарны үзегезгә карап кабул итүегез яхшырак булыр име, акчасызлыктан чыгып карар кабул итеп булмасын өчен. Шуңа күрә менә кыска вакытлы һәм озын вакытлы максатларны аерырга кирәк һәм һәрбер максатка төрлечә акча җыярга кирәк. Мәсәлән, кыска белән озын вакытлы максатлар арасында төрле максатлар булырга мөмкин. Мәсәлән, яңа машина алу, ул үзе бәлки бик үк бәләкәй дә бул түгел, ләкин бик үк зур да түгел инде. Шуңа күрә сез үзегез монларны карыйсыз. Озын вакытлы максатларның берсе ул пассив керем. Пассив керем ничек барлыкка килә? Пассив керем нәрсәкә ул? Пассивный доход. Ягъни сиңа ай сайын яки квартал сайын син эшләмәсәң дә бирелә торган доход, керем. Һәм бу гади телдә әйткәндә үзеңә тавык үстерү кебек. Алтын күкәй бирә торган тавык үстерү. Бу тавык сиңа һәр көн сайын йомырка бирә. Һәм ул йомырканы алдың, саттың, акча алдың, барып үзеңә яңа телевизор алдың. Барып оныкларыңа яңа кием алдың. Барып оныклар белән Ривьерага барып, анда су кирдең, Шундый төрле әйберләр эшләргә мөмкин. Менә шушы бу үрнәктә йомырка ул пассив керем. Тавык ул капитал. Менә шушы тавыкны һәр кем үстерә ала. Һәм бу һәр кемнең төп финанс максаты булырга тиеш. Ул фон рәвешендә барырга тиеш. Теге беренчедән бердән бер максат түгел, ләкин ай сайын менә шушы максатка эшләргә кирәк. Ничек аны эшләргә, Без инде моны инвестицияләү бүлегендә төгәлрәк сөйләрбез. Мин сезгә 4 төрле финанс максат турында әйттем, Беренчедән булды ул бурычлардан арыну, икенчедән финанс мендәр ясау, өченчедән иминиятләштерү һәм 4-нчедән ул кыска, озын вакытлы максатларны ясау. Менә шушы 4-нче дәрәҗә максатларына инвестицияләү дә керә. Ягъни инвестицияга беренче 3 максат үтәлмәгән килеш керергә ярамый. Менә үтәлгәчтен генә анда керергә була. Димәк, син менә беренче 3 элемент алар синең тотырлыклы нигез. Һәм әгәр дә шул тотырлыклы нигезең һәм ныклы диварларың булса, менә шуның өстенә инвестицияләрне дә төзү була. Ләкин кызганычка каршы күп кеше ничек эшли?
Кайда акчаны салырга дип, беренче булган акчаны шунда бара да сала. Күбесенчә югалта кызганычка каршы. Мондый әйбер булырга тиеш түгел. Уоррен Баффетның беренче киңәше акчаларны югалтма. Әгәр дә акчаларны югалтмыйсың икән, димәк алар сиңа үзеннән үзе ябышып торалар. Менә шуңа күрә дуслар, менә шушы 4нче дәрәҗәдәге максат ул инвестицияләү һәм инвестиция аша шушы максатларны сез бер артлы барлыкка китерә аласыз. Кыска, озын вакытлы максатларны. Һәм төп максат һәр кешенең пассив керемне барлыкка китерү. Хәзер мин сезгә, дуслар, пассив керемне шутлау ысулын бирәм. Ягъни әйткәнем бит иң башта максатларны һәр берсенең бәясе булырга тиеш. Максатларның һәр берсенең бәясе булырга тиеш. Һәм ул бәяләр пассив керемне ничек бәягә, ничек аны шутлап күрсәргә, ничек китергә кирәк, ничек итеп була аны. Хәзер мин сезгә ул формуланы бирәм. Менә шутлап карау шундый. Мин хәзер сезгә формула бирәм, сез ул формуланы үзегезнең ситуациягезгә карап, үзегез ничек кирәк шулай кулланырсыз. Менә уйлап карыйк. Кешенең хыялы пенсиягамы яки билгеле бер яшькәме 70-80 мең акча алып торырга. Бу очраклы сан түгел. Бу $1000 дигән сүз, име? $1000 әгәр булса, кешенең, димәк, ул плюс-минус яши ала. 1000 ул 70 мең, 75 мең тирәсендә, һәм менә исәпләп карыйк долларда, име? 1000 әгәр дә кеше акча алырга җыена икән аена, димәк, без аны тапкырлыйбыз 12-гә. Бу килепчә 12 мең. Гадәти консерватив ставка, ягъни умеренная ставка дигәндә, бик рисковый да булмаган, бик консерватив да булмаган, ул примерно якынча 6%. Шул әгәр дә без 6%-ка капиталыбызны эшләргә салсак, ул безгә 1000 аена китергә тиеш, яки елына 12 мең китергә тиеш. Димәк, бу капиталның күләме нинди булырга тиеш? Без 12-не 6-га бүләбез һәм килеп чыга безнең 200 мең. Димәк, без 12 меңне 6%-ка бүләбез, безнең 200 мең килеп чыга. Димәк, әгәр дә кеше шушы 200 мең долларны дөрес инвестицияларга салса, югалтырлык булмасын өчен, име? Якынча 6% ала һәм ел сайын 12 мең чыгарып тора, һәм шушы 12 мең исәбендә ул ай сайын 1 мең акча алып тора. Шушы 1 меңгә ул теләсә, әгәр дә бу әби икән, үзенең оныклары янына барып тәмлешкәләр ала, әгәр дә үзенең бабайына яңа оек ала, яңа әйберләр бара, һәм бу 1 меңгә Татарстанда яки күпчелек регионнарда яхшы гына рәвештә яшәп була. Менә уйлап карагыз, бу да шушындый озын вакытлы максат, һәм шушы озын вакытлы максатка без гомер буе яки кемдер тизрәк җыеп максатлы рәвештә барып, без аңа ирешә алабыз. $200 мең ул якынча 15 миллион сум. Бик күп кешеләр бу сумманы тормыш буенча үзе аша үткәрә, ничек булса да. Монда төп сорау бу акча кая китте. Бу акча кая китте, һәм инде менә финанс грамотность дигән әйбер, менә шушы сорауга җавап бирә торган фән. Һәм практикада ясалган фән. Миңардан сезгә теләк бу фәнне үзегезнең тормышыгызда практикага ашырырга һәм үзегезнең оныкларыгызга, үзегезнең якыннарыгызга акчаның тәмен һәм рәхәтен белеп яшәргә насыйп булсын дип калам.